Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! 13 гыйнвар, пәнҗешәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә күтәренке кәеф, уңышлы көн телибез. Бүген бездә бәйрәм, иске Яңа ел. Тагын бер кат могҗизалы бәйрәм рухын тоеп, бер-беребезгә матур теләкләр әйтеп, көнебезне матур итеп үткәрик. Үткән елның һәр көне, һәр вакыйгасы кабатланмас. Аларның һәрберсе күңел түрендә тылсымлы тартмадагы кебек саклана. Бигрәк тә җанны җылыта торганнары кадерле. Бик үк күңелле булмаганнарына да урын табылган. Һәрхәлдә, үткәннәргә кире кайтып булмый. Кадерләп сакларга гына кала. Сәгатьләр, көннәр, еллар уза, гомер ага. Яңа еллар җитә. Күңел дигән тылсымлы тартмагыз бары тик дулкынландыргыч, матур мизгелләр белән генә тулсын. Кемнәр өлгермәгән, бүген бәйрәм кичендә киләсе елга хыялларыгызны язып куегыз. Нәкъ менә деталенә кадәр уйлап, күз аллап язылган хыяллар материальләшә ди психологлар. Сан буенча чикләүләр юк, рәхәтләнеп хыялланыгыз һәм теркәп куегыз. Ә инде нәрсә ул бәхет төшенчәсен төптәнрәк уйлаучылар өчен Эрмитаж залында Биш бәхет символы күргәзмәсе ачык. Истәлекле вакыйгаларга туры китереп, бәйрәмнәргә бәйләп без бер-беребезгә бүләкләр бирешәбез, теләкләр җиткерәбез. Яңа ел бәйрәмендә исә теләкләр кар яуган кебек, ишеп ява. Кытай халкы, һәрбер кеше Яңа ел алдыннан шушы рәсемнәрне алып, үзләренең өйләрендә шуларны элеп куя торган булганнар. Ә инде берничә ай үткәч, әлеге картиналарны ягып, Шушы төтен аша барлык хыяллар, барлык символлар, барлык шушында сурәтләнгән теләкләр күпкә тизрәк чынга аша дип саналган. Халыкның ментальлеге формалашуында символлар гаять зур роль уйный. Кытай халкына исә образлы символларның күп булуы хас. Тыныч илләрдә яшәү, сугышларның булмавы, бу һәрбер халыкның, һәрбер кешенең иң зур теләгедер, мөгаен. Бездә тынычлык, иминлек билгесе булып Күгәрченнәр саналса, кытайлылар тынычлыкны фил образында тәсвирлиләр. Кытайда дәүләт эшендә эшләү иң зур дәрәҗәгә ия хезмәт дип санала. Чиновник булу һәрбер кытай Егетнең зур бер хыялы, шушы дәрәҗәгә ирешү һәм инде кайбер вакытта шушындый кызыклы ситуацияләр дә булган. Әти кеше үзенең улы белән экзаменнарны бер вакытта биргән һәм инде синең ничә яшьтә булуыңа карамастан, шушы экзаменнарны биреп, син чиновник булырга мөмкин булгансың. Яңа ел теләкләренә багышланган рәсемнәрдә кызыклы теләкләр дә бар. Мәсәлән, чибәр хатын һәм сәләтле ул булу иң зур бәхетләргә тиңлиләр. Чөнки кытайлылар фикеренчә, бары тик матур кыяфәтле хатын-кызлар һәм ир балалар гына гаиләгә салынган традицияләрне саклап, яңа буынга тапшырып калдыра алалар. Әлеге фикер бу илдә бүгенге көнгә кадәр яши. Сәламәтлек, зур байлык дип юкка гына әйтмиләр бит. Шуңа да теләкләрнең иң изгеләре арасында, сәламәтлек, озын гомер. Кытай халкында Шоу-син дигән алла алып килә һәм инде аларның төп символлары булып, әлбәттә, шәфталу тора һәм инде шушы шәфталу һәрбер халыкка яшьлек, озын гомер алып килә дип саналган. Әлбәттә, Шоу-синның кулында Үлемсезлек эликсиры булган һәм шушы үлемсезлек эликсиры ярдәмендә озын гомер яшәргә мөмкин булган. Кытай календаре буенча яңа 2022 нче ел беренче февраль көне башланып китәчәк. Кытайлылар фикеренчә, кыш фасылының өч дусты бар. Болар, бамбук, слива һәм нарат агачы. Көндәлек тормышыбызда иминлек һәм бәхет төшенчәләре, аларга бәйле символлар зур әһәмияткә ия. Һәммәбезнең дә сәламәт, озын гомерле буласы, дәрәҗәләргә ирешеп, гаилә корып, нәселебезне дәвам иттерәсебез килә. Ләкин символларга гына бәйләнеп, бәхет кешенең үз кулында икәнен онытмыйк. Оясында ни күрсә, очканында шул булыр, ди безнең халык. Шуңа да балаларны алай зурдан кубып тәрбиялим дип азапланасы да юктыр бәлки. Алар барыбер каннарына, җаннарына сеңгәнне өлге итеп, шуларны үзләренчә эшләү җаен таба. Гомер дигәнең бик тиз уза. Әле кичә генә тузганак чәчле сабыйларың сине мең төрле сорау белән аптыраткан булса, бүген шул ук сорауларны сиңа оныкларың бирә. Шулай булсын. Үзгәрми торган кыйммәтләр тормышны тотрыклырак, 2022 ел, Юлбарыс елы. Көнчыгыш календаре буенча киләсе ел озак вакытлар хыялларда гына калган якты, матур, көтелмәгән вакыйгаларга бай булачак. Ел хуҗасының стихиясе, су. Киләсе елда эшне, фатир, яшәү урынын алыштыручыларга да ел бик уңай булачак. Хәтта башка җиргә күчеп китү вариантын да карарга була. 1962 нче, 74 нче, 86 нчы, 98 нче, 2010 нчы елда туучылар Юлбарыс елында туганнар. Бүген бездә кунакта Юлбарыс елында туучы, оптимистик рухлы кеше, балалар шагыйре, журналист, Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Йолдыз Шәрәпова. Йолдыз апа, исәнмесез! Исәнмесез! Якынлашып килүче Яңа ел белән сезне! Рәхмәт! Сез бит инде Юлбарыс елында тугансыз, әйеме? Менә Юлбарыс елында туучыларны бик көчле рухлы, курку белмәүчән дип әйтәләр, әйеме? Менә бу сыйфатлар сезгә туры киләме? Туры килә кебек. Менә максатчанлык, э, аннары соң шул җаваплылык, ниндидер шушындый сыйфатлар бар инде. Мин теге башына баскан саен биегрәк сикерә торган пружина төсле. Менә бит. Аннан соң бит инде Яңа ел алдыннан э, без хатын-кызлар инде бар нәрсәгә ышанучан булабыз, әйеме? Бу инде өйнең бизәлешенә дә, аннан соң инде табынга нәрсә куерга икәнен дә инде кат-кат уйлыйбыз. Э, менә сез э, ничегрәк бара хәзерге вакытта әзерлек эше Яңа ел алдыннан? Табын гына түгел, менә Яңа елга әзерлектән сөйләп китим әле. Без бу атнада теге коточкыч буран көнне Васильевога мөмкинлекләре чикләнгән балаларга чыршы бәйрәме үткәрешергә бардык. Спонсор булып. Гомумән, безнең гаиләнең шундый традициясе бар инде. Без игелектән башлыйбыз. Үткәнне шушылай тәмамлыйбыз һәм инде яңа елны да яхшылык эшләп башларга тырышабыз. Һәм ел бик әйбәт кенә, уңышлы гына үтеп китә. Сөбханалла. Ана шунысын әйтергә кирәк, Йолдыз апа, 2021 ел сезнең өчен зур уңышлар да алып килде. Казан утлары журналы һәм инде татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергәлектә әзерләнгән әдәби конкурста сезнең шигырегез беренче урынга лаек булды. Без сезне котлыйбыз. Беренче үк түгел, икенче урын. Беренче урынга бик шундый үзебез дә шаккаттык. Хәбир Ибраһим чыкты. Мин аның шигырь язганын да белмидер идем. Ә ул балалар өчен, үсмерләр өчен шигърияттә беренче урын алды. Котлаштык инде. Монда бу конкурс нәрсәсе белән бик минем кадерле, чөнки анда ул ябык конкурс иде. Гомумән конкурсларның ябык булуын телим мин, мәсәлән, име. Кемнең кем икәненә карамыйча, ә менә иҗатына гына карап, шушы шигырьгә генә карап җиңсен иде ул. Менә монда шулай булды. Һәм тагын бер нәрсә, минем бит быел менә Тәмле сүзләр дигән китабым да чыкты. Туган телләргә багышланган ул минем татар теле, оның бик матур рәсемнәре, ул кулга алган саен аны менә тоткан саен тотасы килә шушындый шәп матур китап, рәсемнәрен Илдус Әҗимов ясады. Яңа ел алдыннан бик зур бүләк булган инде Бик зур бүләк булды бу 22 ноябрь көнне генә әле ул минем табадан төште. Нәшрият, Татарстан китап нәшрияты табасыннан алар да бик тырыштылар име шушы китапны. Бу туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән чыккан китап. Һәм менә минем шушы җиңүем Марат Готовичка ул инде үзенә күрә бер исбатлау шикелле. Юк, мин менә бу китап теге болай гына чыкмаган, мин чынлап та лаек икән. Мин Тукай премиясе алган шикелле сөендем аңа. Әйе, чыннан да Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Менә быел шушы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бик зур эшләр башкарылды. Бик матур ел булды. Дөрес инде аның төрле вакытлары булды, име югалтулар да күп булды, чирләүләр дә дигәндәй. Алар барысы да артта калсын инде, Ходаем. Һәм менә туган телләр елы булуы аны ничектер бик рәхәт үтте ул шушы ни белән, шушы лейтмотив белән, шушы аваз белән инде. Чөнки әле без Аулак и батл белән бик күп мәктәпләрдә очрашуларда йөрдек. Балаларга калфаклар кигездек, түбәтәйләр кигездек. Менә шушылай итеп аларга татар булулары белән горурлануны салырга теләдек. Ул э, шулай ук э, нәтиҗәсез калмас дип уйлыйм. Әле менә киләсе ел инде туган тел елы булмаса да, ул әле дәвам итәр. Инде менә бу конкурслар да дәвам итәчәк дип бит инде оештыручылар э, әйтәләр. Ну, барыбер ниндидер бер уяну, уйлану кичердек инде без. Әйе, ниндидер менә күтәрелеш. Күтәрелеш, әйе, күтәрелеш. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Э, Йолдыз апа, яңа елга нинди өметләр баглыйсыз? Яңа елга нинди өметләр? Барыбыз да инде яңа елдан э, зур өметләр баглыйбыз. Менә без быел э, улыбызны өйләндердек, икенчесен инде узган ел бер туй үткәргән идек, быел име. Өметләр хәзер шул дәвәни булу инде Алла бирсә дә. Менә шушы китапларны үзем исән чакта э, балаларга э, өйрәтеп калдыру, оныкларга. Иң зур хыялым шушы бүгенгесе көндә исән-сау булып. Амин, амин. Шулай булсын. Бик матур теләкләр, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде алга таба да елларыбыз тыныч, матур булсын һәм инде зурдан-зур уңышларга ирешергә язсын. Имин булсын. Әйе, елларыбыз, киләсе еллар үткәннәренә караганда әйбәтрәк булсын. Безне яңа җиңүләр, яңа уңышлар, исәнлек-саулык, бәхет-шатлык көтеп торсын. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдагы минутларда сезне файдалы киңәшләр көтә. Көнчыгыш календаре буенча 2022 ел су юлбарысы елы. Белгечләр аны дөрес каршыларга киңәш итә, бу очракта бәхет урап узмас. Өйне зәңгәрсу, ак, сары, кызгылт сары төсле уенчыклар, шарлар белән бизәсәгез яхшы. Юлбарыс ясалма чыршыны бик өнәмәс, өегезгә хуш исле урман гүзәле алып кайтып куегыз. Яңа елны пижама яисә халатта каршыламагыз. Табигый тукымалардан тегелгән матур киемнәр юлбарыс күңеленә хуш килер. Киемегез зәңгәр, зәңгәрсу, кара, соры, соргылт, ак, кызгылт сары яисә сары булса яхшы. Ә инде 100 процент бәхетле булыйм дисәгез, бер яңа кием алыгыз. Ул һичшиксез яңа күлмәк дигән сүз түгел, хәтта носки яисә алка булса да ярый. Ә менә ялтыр-йолтыр бизәнгечләрне курыкмыйча тагыгыз. Юлбарыс аларны бик ярата. Кая тагарга белмәгән бик күләмле, артык чагу бизәнчегегез бармы? Аны тагар вакыт килеп җитте. Әлбәттә, тәмле-тәмле ризыклар турында да онытмыйбыз. Эре мал итеннән әзерләнгән сый юлбарысның күңелен яулар. Кош ите яратсагыз, Эре күркәдән яисә бик симез тавыктан ризыклар әзерләгез. Сары, кызгылт сары җимешләр дә юлбарысны канәгать калдырыр. Белгечләргә ышансак, юлбарыс елын каршылаганда өстәлдә балык булмаска тиеш икән. Ул моны яратмый, ди. Юлбарыс көчле, сизелми генә якыная торган җәнлек. Шуңа күрә дә 2022 елда сизелми килгән үзгәрешләргә әзер булыгыз. 2022 елда бәхетле булыгыз! Үткәннәрнең һәр кадерле мизгеле фотосурәтләрдә, ә иң мөһиме күңел түрендә саклана. Бигрәк тә балачак истәлекләре. Яңа ел бәйрәмендә һәр кыз бала иң матур кар бөртеге булырга тели. Ак күлмәк яңа елның ак бәхетләр алып киләсенә ышаныч ул. Шуңа да сабый чактан калган гадәт буенча мин һәр яңа елны ак күлмәк киеп каршылыйм. Аклык, сафлык булганда, иң изге теләкләр кабул була. Чынга ашмас кебек тоелган хыяллар да чынга аша. Кадерле тамашачыларыбыз, яңа елда куйган максатларга тугры калып, яңадан-яңа уңышларга ирешергә язсын. Күңелләребездә ышаныч уты сүнмәсен. Яңа ел һәр йортка иминлек, гаиләләргә тынычлык, муллык һәм бәхет-шатлыклар гына алып килсен. Һәрберегезгә рух ныклыгы, күңел көрлеге, сәламәтлек телибез. Яңа еллар мөбарәк!